Гыйракның төньягында Синжар шәһәренә ислам дәүләте сугышчылары кергәч, Езиди исемле дини ашчылык каладан качарга мәҗбүр булды. Качаклар Гыйракның көрдләр күпләп яшәгән Дохук вилаятына барып урнашты. Ислам дәүләте хакимиятен урнаштырыр өчен сугышучылар Езиди ашчылыгын танымый. Пакистанда Хибер вилаятында дистәләгән дарухана хуҗалары хакимиятләрнең аларның кәсепләрен югайту планнарына ризасызлык белдерде. Югалтулар өчен компенсация таләп итеп, алар даруханаларын ябып тотачакларын әйтте. Хакимиятләр канунсыз ачылган даруханалар ябылачак дип кисәткән иде. Әрмәнстанның Хараздан шәһәрендә цемент фабрикасында эшләүчеләр 7 ай түләнмәгән хезмәт хакларын таләп итеп урамга чыкты. Фабриканы 6 ай элек Русиянең ВТБ банкы сатып алды. Банк җитәкчелеге фабриканың бурычларын түләп бетереп, аны сатарга ниятләү турында белдерде. ВТБ банкы Русиягә Украинадагы кризис аркасында билгеләнгән көнбатыш санкцияләр аркасында зыян күрә. Русиядәге иң зур 20 ширкәтнең берсе булган Мәскәүдәге Интер сәяхәт бюросы туристларны хезмәтләндерә алмау сәбәпле үз эшчәнлеген туктату турында белдерде. Ширкәт моны сәяхәткә чыгарга теләүчеләрнең кимүе, чит ил валюталарының бәясенең үсүе һәм тискәре сәяси вазгыять белән аңлата. Соңгы атналарда инде 5 сәяхәт бюросы ябылды. Кыргызстанда тауга менүчеләрнең халыкара беренчелеге уза. Европа һәм Русиядән 70 спортчы Баткен өлкәсендәге Караушин тауларына менә. Биеклеге 400 метрдан 5600 метрга кадәр җиткән бу таулар җитди спортчыларны гына җәлеп итә. Таҗикстан башкаласы Дүшәмбедә Төркмәнстан мәдәнияте көннәре төркмән җырчылары һәм биючеләрнең Таҗик опера һәм балет театрындагы тамаша белән ачылды. Мәдәни чаралар арасында Таҗикстанның милли музеенда Төркмәнстанга багышланган күргәзмә дә булачак. Төркмән мәдәнияте көннәре 6 август тәмамлана.